Эфирда Соба Тулкыннары телевидениесі. Хәйерле кеш, исәнмесез. Сезне алдағы бір сағат дәвамында безнең белән бергә калырга чакырабыз. Атна информацион программасының чираттагы чыгарылышында соңгы көннәр китергән яңалыклар белән таныштырырбыз. Кайберләре турында кыскача. Авыл хуҗалыгы тармагында хисап җыелышлары бара. Соба аграр көллиятендә профессионаллар ярышты. Яшь оста 2026 чемпионатының муниципаль этабы узды. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребез илебездә яшәүчеләрнең рәхәт, тыныч тормыш итүләре өчен үзләрен аямыйча көрәшәләр. Солдат хезмәтенә үзләре теләп китүчеләр дә шактый. Шуларның берсе Явлаштау авылында туып үскән Илшат Газизҗанов. Ә сугыш аяусыз. Үлем кемне кайда сагалап торганын бер кеше дә әйтә алмый. Илшат Газизҗанов та махсус хәрби операциядә батырларча һәлак була. Аның җәсәден туган авылы Явлаштауга алып кайтып җирләделәр. Илшат Ильяс улын озатырга бик күп кеше килгән иде. Соба районы халкы гына түгел, Теләче, Орча районнарыннан да килүчеләр шактый булды. Илшат Ильяс улы бик оста хоккейчы була. Ул Орча, Теләче, Лаеш районнарында балаларны хоккей уйнарга өйрәтә. Менә дигән хоккейчы исеме дә була аның. Ильяс улы Илшатны озатырга Россия Федерациясе Солым инспекциясының Татарстан буенча баш инспекторы ярдәмчесе Андрей Никиташин, Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Кәримовлар да килделәр. Алар үзләренең чыгышында Илшатны батыр егет безнең заман герое дип атады. Шулай ук аның белән хушлашу мәрәсимендә Соба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров та чыгыш ясады. Ишек алдыннан Илшат Ильяс улын алып чыгып киткәндә Явлаштау авылы урамнары халык белән тулды. Елгада су ничек ага, халык зиратка таба шулай хәрәкәт итте. Күзләргә яшьләр тулды. Тамакка төер утырды. Батыр егет белән саубуллашу, хушлашу бик тә авыр иде. Әнисе Фаягыл ханым да улын озатырга килүчеләргә рәхмәт әйтте. Сине бүген мин соңгы юлга озата калсам да, барыбер көтәрмен диде ул. Яндың, яшәргә ашыктың, һәм гөл китеп сөнеп, йөрәгемдә тимерләр калдырган балам. Без синең белән икебез янәшәү, бөтен авырлыкны кичтек. Шушы иләрне икебез төзедек улым, икебез яшибез, семьям белән яшибез дип балам. Бөтен авырлыкны бергә кичтек улым. Әни, син минем әтием дә, син минем әнием дә. Син минем туганым да, син минем сәтләшем дә дигән. Һәм мине ялгыз калдырдың. Балакаем минем. Сугыш бетә, милләт тынычланыр. Мин сине ахыргы киңәшә көтәм улым. Бүген узатсам да, мин сине барыбер көтәм балам. Барыбер көтәм. Егетләр китәләр, мәңгелеккә дип китәләр. Ә аларны без бер кайчанда онытмабыз. Аларның исемнәре диварларга язылыр, һәйкәлләргә уелыр, мәктәпләргә бирелер. Урамнар батыр егетләрнең исемен йөртер. Узган атнада районыбызның авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куючы коллективларның еллык хисап җыелышлары башланып киткән иде. Аларда ел дәвамында башкарылган эшләргә нәтиҗәләр ясала, алдагы елга бурычлар куела. Җаваплылыгы шикләнгән Юлбал җәмгыятенең Урта Соба бүлекчәсе хезмәткәрләре дә җитәкчелек алдында хисап тотты. Урта Соба районында кечкенә хуҗалыкларның берсе. Анда бүгенге көндә барлыгы 42 кеше хезмәт куя. Юлбал җәмгыяте буенча җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукцияләренең 25% алар тырышлыгы. Бүлекчәнең төп юнәлеше терлекчелек. Җитәкчесе Ленар Саматов 2025 хезмәт елы канәгатьләнерлек булды ди. Бүлекчәдә 1235 баш мөгезле эре терлек тәрбияләнә. Шуларның 270-е савым сыерлары. Алардан көнлек 7220 кг сөт савыла. Әмма 2024 ел белән чагыштырганда әлеге продукция 2025 елда җитештерү 5%-ка кимрәк булган. Җитештерүдә бер малдан 909 грамм тәүлеклек үсеш алганнар. Узган хезмәт елында 188 башка исәпләнгән яңа торак та сафка баскан. Тулайым алганда минуска эшләнмәде, плюска эшләнде инде. Сөт сату бәяләре дә бит инде югары торды. Игенчелек буенча да бит инде икмәкне вакытында сугып алдык. Бер төрле культуралардан урожай 40 центнерлап чыкты бит инде. Азык культураларда инде 2-3 укыс күп елы үләннәрдән, 1 елы үләннәрне дә алып бетерелек кукурузында вакытында җыйдык. Дөнесидәге инде бер-берсенә бәйләнгән табигать шартларына быелгы 25 ел белән канагать инде. Инде терлекчелеккә килгәндә инде сөттә күпмәдер җитештерүдә чигенеп эшләдек инде. Акча кеременә карата хәмендә алдына әйтелгәнчә бәяләр артык булу сәбәпле керем артыграк инде. Эшлисе эшләр күп инде, яңадан продуктларны арттыру,
игенчиликте инде яңадан уңышларын арттыру, күбрәк технология нигезләнеп эшләнергә, пока шулар тагын вакыт күрсәтер инде. Экономик якларын караганда акча кереме күпме дәрәҗәгә бөтенесендә эшләп бетереп булмый бит, интенсиврак эшләргә кирәк. Авыл хуҗалыгы техникасы торышы, аларны куллану хакында инженер Марсель Закиров чыгыш ясады. Техника паркын яңарту, аларга запас частьләр булдыру турында сүз кузгалтты. Икътисад белгече Гөлүсә Бадикова экономик күрсәткечләр белән таныштырды. Маллар сәламәтлеге җитештерелүче продукциянең күләменә турыдан-туры йогынты ясаучы фактор. 2025 елда хуҗалыкта бу мәсьәләдә аеруча ныклап эшләргә туры килгән. Бу хакта ветеринария табибы Ринат Гыймадиев сөйләде. Гомумән, һәр хуҗалыкта бу төп мәсьәләләрнең берсе булып тора һәм аңа район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсән шиндә басым ясый. Меңәр баш телек асраганда, аннан күбрәк маллар асраганда билгеле авыру һәм аларның югышлыгы күпкә артыграк, һәм саклану чараларда күпкә югарырак булырга тиешле. Шуңа күрә инде без еллык моны һәрбер шартлы терлеккә ветеринар препаратлар тулышын чагыштырып карабыз аерым хуҗалыкларда. Шушы ук менә Урта Саба хуҗалыгында әйтелде, 3900 тирәсе бер шартлы терлеккә тотылган сум сатып алынган ветеринар препаратлары. Шул вакытта менә Нарты хуҗалыгында бу 7000 сумнан артып китә. Мөхәммәтшин фермер хуҗалыгында 10,000 сумнан артып китә. Кайда интенсиврак безнең җитештерү, кайда җитештерү югары, анда шулай ук шушы препаратлар һәм затирин ветеринар таләпләре һаманда югарырак дәрәҗәдә булырга тиешле. Һәм инде без шушы барлык факторларны исәпкә алып, дөрес диагноз куеп, алданрак күреп, авырларны булдырмау сәбәпләрен күбрәк шулар өстендә эшләргә тиешле бу шартларда. Сөт продукциясына бәяләр төшүдә хезмәт кешесен борчуга сала. Бу табышка йогынты ясаучы мәсьәләләрнең берсе. Шулай булуга да карамастан, узган 2025 елда хуҗалыклар зыянга эшләмәделәр ди җитәкче. Бар күбрәк табыш белән тамамлаган хуҗалыклар, бар әзрәк табыш белән тамамлаган хуҗалыклар, һәм инде шуңа карата инде аларның алып барылган төзелешләре, хезмәткә түләү, техник сатып алу мөмкинлеге бөтенесе шуңа бәйләнгән. Улай булганда бар хуҗалыкларга да билгесе елда коюшларны ныклабрак кысырга, чөнки финанс мөмкинлекләре ил күләмендә дә, авыл хуҗалыгында гомумән алганда сатып алу бәяләренең түбәнү нәтиҗәсендә бигрәк сөт продуктларының әзрәк сатып алуы халык тарафыннан һәм дә инде базар шартларында сөт бәяләренең түбән төшүе безнең хуҗалыкларның акча керү мөмкинлеген киметте. Шул сәбәп инде бөтен бюджет өлешен дип әйтик, еллык тотылыш, язгы кырышларын әзерлек буенча безнең ныклап санау кирәк. Гафур Хәсән 2026 елда барлык хуҗалыкларга да бүгенге заман шартларында дөрес итеп эшләү юлларын табып, хезмәтне оештырырга дигән бурыч куйды. Алга таба хуҗалыкның 2 хезмәткәре юбилейлары уңаеннан тәбрикләнде. Җыелышка килүче авыл хезмәтчәннәре каршында районның социаль үсеше хакында Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расый Хәсәнов та чыгыш ясады. Узган елга нәтиҗә ясап, яңа максатлар билгеләр чак. Авылларда узган җыеннарда җирлек башлыклары, җитәкчеләр хисап тотса, халык борчыган мәсьәләләрен әйтеп калырга ашыга. Җыеннарның максаты халыкны 2025 елдагы социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм агымдагы елга планнар белән таныштыру. Агымдагы атна башында авыл җыеннары башланып китте. Шушы көннәрдә Түбән Шытсу, Сатыш, Югары Симет, Мишән, Олы Кибәче, Иске Икшермә, Олы Шыңар, Тимершык, бүген Орташ һәм Олы Норты җирлекләрендә җыеннар булып үтте. Саба аграр көллияте базасында профессионаллар чемпионатының төбәк этабы үтте. Яшьләр һәм балалар милли проекты кысаларында гамәлгә ашырылучы ярышта Әлмәт политехника, Минзәлә авыл хуҗалыгы техникумыннан, Ярчаллы техник, Түбән Кама политехника, Саба аграр көллиятеннән студентлар катнашты. Саба аграр көллиятендә студентларга үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтү өчен бар мөмкинлекләр дә тудырылган. Чемпионат та инде 2нче ел рәттән районыбыз көллиятендә үтә. Бу 2010 елдан инде бу компетенция үткәрелне. Без һәр ел аны үзгәртәбез. Беренче елларда Чаллыда уздырдык, аннары Казаннарда уздырдык. Хәзер 2нче ел подряд без урнаштырабыз Сабада. Аллага шөкер, площадка әйбәт, бөтен организациянең моментлары Аллага шөкер бик әйбәт уза. Бөтен, как говорится, подход монда иң дөрес, иң яхшы урын пока конкурсында уздырырга.
Студентларны әзерләп килгән экспертлар да биредәге дисциплинаның яхшы булуына, укучыларга эшләп карау өчен барлык шартлар да булдырылуына шакката. Мы приехали со студентом 4-го курса, Данилов Глеб участвует в этих соревнованиях. Эти соревнования нам очень нравятся, они поучительные, особенно для наших обучающихся. Они, когда приезжают, они смотрят что-то новое, оборудование, потому что во всех учебных заведениях что-то разное. У кого-то что-то поновее, у кого-то что-то еще посовременнее. Обучающиеся тоже между собой общаются, все-таки кругозор общения у них увеличивается, и для себя все-таки они узнают как бы больше по своей выбранной специальности. Мы находимся сейчас в лаборатории, где конкурсанты регионального чемпионата на 2 модулях работают. Это вот двигатель, и точное измерение. Катнашучылар үзләренә бирелгән биремне бик кызыксынып, тырышып эшләү күренеп тора. Алар бу эшкә бик җаваплы карый. Чемпионат йөк техникасына хезмәт күрсәтү компетенциясе буенча үтә. Ярыш двигатель эшен идарә итү, роль белән идарә итү һәм тормоз системалары, электр һәм климат контроль системалары, двигатель механикасы һәм төгәллекне үлчәү, трансмиссия һәм ремонт буенча документацияны рәсмиләштерү модульләре буенча биремнәр үтәүне үз эченә ала. Әйтик, беренче биремне үтәгәндә конкурсантка двигательне сүтеп алу, диагностика үткәрү, җитешсезлекләрне ачыклау һәм аларны бетерү, кирәкле метрологик үлчәүләр һәм көйләүләр башкару, дөрес эзлеклелектә җыю таләп ителә. Эш нәтиҗәләре шикләнгән вакыт эчендә бирелгән биремнәрне дөрес итеп үтәүгә карап теркәлеп бара. Чемпионатта район далын Арча егете Динар Максумов яклады. Аны укытучысы Иннас Ибатуллин әзерләгән. Быелгы бу компетенцияны беренче тапкыр, моңарчы 2 ел тяжелый техникада катнашкан идем. Анда 3-нче елны 3-нче урын алдым. Быел айнуты елны 2-нче урын алдым. Менә быел Алла бирсә, берне алырга. Әлеге моментта үзем модуль диагностикада эшләдем, машинаны кабыздым. Аңарчы әйберләр куйганнар, неисправностьлар, шуны таптым, эшләдем. И вот әлеге моментта кабыздым. Моңарчы баш әзерләндек. Менә Наздарович минем укытучы. Без инде күптән бeri, 10 елдан бeri әкенеп бергә яшәп мине өйрәтә. Ул миңа куйган неисправностьлар, шул әйтеп, хәну грузовойга барып җиттек. Менә әйбәт кенә кабыздым. Җегетләр тырышалар, өйрәнәләр. Шул алар өчен бу бик тәҗрибә. Аларга уңышлар теләп калам. Шушы техникаларны без ел күләмендә өйрәнәбез. Аларның төзек түгел урыннарын табабыз, шулар өстендә эшлибез. Теоретик яктан һәм практик яктан бергә карыйбыз инде. Укыйбыз, өйрәнәбез. 3 көн дәвамында барган ярышта Саба аграр көллияте студенты Динар җиңү яулауга иреште. Ул Татарстанны Россия күләмендә тәкъдим итәчәк. Аңа алга таба да зур уңышлар телибез. Балаларны кече яшьтән үк төрле һөнәрләр белән таныштыру максатыннан районда төрле чаралар уздырылып килә. 15-30 гыйнвар көннәрендә Яшь оста 2026 чемпионатының муниципаль этабы узды. 9 компетенция буенча район мәгариф учреждениеларында узган чемпионатның Саба урта мәктәбендә узган мизгелләренә күз салырга чакырабыз. Яшь оста чемпионаты укучыларны кече яшьтән үк заманча һәм бүгенге көндә иң күп таләп ителгән һөнәрләр белән таныштыруны, алар буенча беренчел күнекмәләрне үзләштерергә ярдәм итү максатыннан үткәрелә. 4нче елын үткәрелүче чемпионатта камилләшә, катнашучыларның да осталыгы арта бара. Чемпионатта 8-11 яшьлек балалар катнаша. Шеш тараш компетенциясе буенча үткән бәйгегә кызлар бик иҗади якын килеп әзерләнгәннәр иде. Прическа ясау өчен яшь шеш тарашлар үзләре белән алып килгән модельләр дә чемпионатны бик ышатуларын әйтеп үттеләр. Оникс мәгариф үзәгеннән килгән кызлар мәсәлән бик тырыштылар. Иделия Нәҗипова исә 3нче урынны яулады. Миңа әни иртә белән үзе үрә, мин үзем тырышам үрәргә. Менә бу минем модель Шамсудинова Лилия. Миңа бүген чәч ясыйм. Апаем бар. Ул миңа гел чәч ясый, матур итеп. Мин чәчне гел юам, төрле шампуньлар, төрле маскалар белән. Мин журналдагы кызларның прическаларын карарга яратам. Прическалар бик күп төрле. Иногда әнигә ясыдырам. Хәзер куколкаларга или үземнең апай белән үземнең бәләкәй сеңлемә ясыйм.
Балалар иҗат үзәге коллективы укучыларга барсын да аңлатып эшне алып барды. Шеш тараш һөнәре буенча белгәннәрен теория өлешендә күрсәтә алсалар, практик өлештә прическалар ясадылар. Юный мастер төбәгара конкурсы бездә инде менә берничә ел үткәрелә. Безнең муниципаль этапта балалар елдан ел бу конкурска теләп катнашалар. Әтиәниләр кызыксына бу конкурс белән, балаларның катнашырга теләкләре бик зур. Алар инде дөрестән дә һөнәрләр белән кызыксыналар. Ел сайын төрле компетенциялар өстәлә, яңа компетенциялар өстәлә. Бу аларга кызыклы. Без быел 9 компетенцияда балаларны итәбез инде сынайбыз. Шушы 9 компетенцияда һәр мәктәптән дә балалар катнаша. Балаларны яшь төркемнәренә бүләбез. Бу инде мәктәпкәчә яшь төркемнәре, алар балалар бакчаларында аларның кабула инде район этабы. Бүген бездә менә башлангыч сыйныф укучылары 8-9 яшьлекләр аерым бәяләнә һәм 10-11 яшьлекләр шулай ук аерым бәяләнәләр. Бик ныклап әзерләнеп киләләр. Монда инде аларның һәрберсенә дә бәяләгәндә аларның тышкы кыяфәтенә, киемнәренә, шулай ук һәрбер теге һөнәргә хас булган ниндидер барбер үзенчәлек бар, аларның бөтен киемнәренә, үз-үзен тотышларына, һәрбер нәрсәгә аерым игътибар ителә. Чемпионат барышында шеш тараш һөнәренә кече яшьтән үк гашыйк балаларның шактый икәнлеге ачыкланды. Үзләре дә төрле прическалар уйлап табалар. Шул ук вакытта күп нәрсәне интернеттан да карап өйрәнәләр. Мәсәлән, Орташтан Азалия Әгләмҗанова шеш тараш һөнәрен бик тә ошата. Һәр вакыт яңа прическалар белән танышып бара, аларны ясарга да өйрәнә. Прическа ясау өчен кирәкле әсбапларның да күп төрлесен үзендә булдырырга тырыша. Чемпионатта ул 2нче урынга лаек булды. Үзем дә өйрәнә алам. Әзрәк телефонда карыйм. Телефоннан карыйм. Мин прическаны әнигә дә ясый алам, һәм апага да. Күбрәк апага ясыйм. Шактый еллар матурлык шеш тараш өлкәсендә эшләүче райондашыбыз Шулпан Шакирова әлеге чемпионатта 4нче елын эксперт буларак катнаша. Мин инде бу компетенция буенча эксперт буларак 4нче ел катнашам. Менә шуннан дагын беренче еллар белән чагыштырганда катнашучылар саны дагын арта инде һәм инде чагыштырмача уже яхшырак ясыйлар прическаны да һәм яхшырак әзерләнәләр дип әйтәсем килә. Чөнки әле беренче тапкыр бу конкурс кергән вакытта белмичәрәк кенә катнаштылар бит инде. Ничек икән, аннары уже 2нче, 3нче елларны менә быел күреп торабыз инде. Явно менә хәзер безнең бер категория буенча 10нчы, 11нче 10-11 яшьлек укучыларның категориясе әле генә безнең прическа ясап чыгып киттеләр. Менә анда уже күренеп тора инде ныклап әзерләнгән укучылар. Ике категория буенча бара бит инде безнең яшь категориясе 8-9 яшьлекләр һәм 10-11 яшьлекләр. Беренче, икенче урын алган укучылар безнең республикада райондан яклыйлар һәм инде аннары урын алсалар, ул вакытта инде алар төбәк ара конкурста уже безнең Татарстан Республикасының дан яклыйлар. Шеш тараш компетенциясында Саба гимназиясеннән Диләрә Гаттарова, Сатыш урта мәктәбеннән Ясмина Габдуллина җиңүчеләр булды. Мөстәкыйль эшләү күнекмәләрен камилләштерү, һөнәри юнәлештә фикерләүне үстерү, башкарган эш өчен җаваплылык тәрбияләү максатларын алга куйган чемпионатның бер көне кием һәм аксессуарлар дизайны темасына багышланды. Теория һәм практика өлешеннән торган бәйгедә катнашучылар үзләрен дизайнер һәм стилистлар буларак сынап карады. Алар бизәгән футболкаларны экспертлар авторлык эшләре дәрәҗәсендә бәйләделәр. Катнашучыларның осталыклары төрле дәрәҗәдә булса да, алар канәгать калдылар. Сорауларга да тырышып җавап бирделәр. Мин укытучы белән, әнинең подружкасы белән әзерләндек. Балалар иҗат үзәгенең өстәмә белем бирү педагоглары Зөлфия Гыймадиева һәм Алсу Шаквалиева укучыларның материаллар белән бик сак, пөхтә эш итүләрен билгеләп үттеләр. Бу дизайнерга фантазия һәм иҗадилык белән бер дәрәҗәдә кирәкле төп таләпләрнең берсе. 7-9 яшьлек кызлар белән эшләдек. Безнең башта беренче этап ул осенняя одежда дип аталай. Балалар монда үзләренең инде ничек күрәләр бу одежданы предлагать ителәр, хотя регламентлары бар. Аксессуар
iş aksesuarı присутствовать етергә тиеше. Аннары соң алар кекас футболка ябыштырдылар. Безнең инде монда кисү ябыштыруларын карады. Икенче аннары инде калган этаплар аларны презентовать итеп и конкретный сорауларга җавап бирделәр. Кызлар бик әйбәтләп әзерләнгәннәр. Молодцы, конечно. Аларның сөйләм төрләре уже бояган, күренеп тора. Ябыштырганда даган клей белән ничек эшләгәннәр, ничек кисеп алганнар аны. И бию буенча даган мин бик молодцы дип әйтәсем килә. Этап бик әйбәт үтте. Катнашкан кешеләргә, аларны әзерләгән кешеләргә бик зур рәхмәт. Киім һәм аксессуарлар дизайны компетенциясында Саба орта мәктәбе укучысы Сабина Нәзирова һәм Олы Кибеш орта мәктәбеннән Иделия Камаловалар җиңүче дип табылдылар. Алдагы көндә чемпионат медицина һәм социаль ярдәм күрсәтү компетенциясе буенча үтте. Укучылар медицина хезмәткәре социаль ярдәм күрсәтү буенча булган белемнәрен теория һәм практикада сынадылар. Үзләренең пациентларына карата игътибарлылык, сизгерлек күрсәттеләр. Практик өлештә 8-9 яшьлек катнашучылар сынган кулга шина салды. 10-11 яшьлекләргә исә учтагы җәрәхәтне эшкәртергә һәм бәйләргә туры килде. Эксперт буларак чакырылган Балкыш халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәгенең шәфкать туташы Гөлшат Мәүләвиева конкурсантларда әлеге һөнәрләргә карата ныклы кызыксыну булуын, биремнәрне зур җаваплылык хисе белән башкаруларын билгеләп үтте. Югары Семет орта мәктәбе укучысы Әминә Гатауллина конкурска әзерләнгәндә авылдагы фельдшер янына барып та өйрәнүен әйтте. Һәм әлеге чемпионатта катнашу барышында ул үзенә киләчәктә табиб булырга дигән максат куйган. Бәйге нәтиҗәләре буенча Әминә 8-9 яшьлекләр арасында 3нче урынны яулады. Мин монда чистота залог здоровья һәм личная гигиена турында тагын сөйлисем калды. Без аны апа белән һәм фельдшер апа янына төшеп өйрәндек. Еш оста чемпионатына балаларны әзерләүдә укытучыларның да бик зур хезмәте бар. 40 елга якын башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшләүче Рәсимә Шәфигуллина чемпионатның кече яшьтәге укучыларга һөнәри юнәлеш бирүдә бик зур әһәмияткә ия булуын билгеләп үтте. Теорияда, практикада булгач, балаларның билгеле бер һөнәр турында күзаллаулары да арта. Укытучының һәм әти-әнинең дә хезмәте. Бик күп хезмәт керде әти-әнидән дә, укучыдан бигрәк күп инде һәм укытучы да бөтен мәгълүматны укучыга җиткереп барды. Минем номинациядә медицина ярдәме күрсәтү бит инде. Ничектер бу миңа якын булды. Һәм инде укучыны әзерләгәндә дә алдан алынган безнең белемнәр ярдәм итте. Укучым Шафигуллина Ралина моңарчы башлангыч сыйныфтан укучыларым сезнең шикелле дип шулай дип йөрде. Ә менә шушы бәйгедән соң ул врач булам дип фикерен үзгәртте. Җиңүчеләргә килсәк, медицина һәм социаль ярдәм күрсәтү компетенциясында Саба орта мәктәбе укучылары Камила Гыйлмиева һәм Зәлия Фәләхова җиңүчеләр булды. Повар эше компетенциясында көч сынашу өчен Саба орта мәктәбенә 28 укучы килде. Теоретик өлештә жюри әлеге һөнәр буенча белемнәрен тикшерде. Практик өлештә укучыларга тәкъдим ителгән билгеле бер ингредиентлардан салат, бургер, коктейль, канапе ясарга тәкъдим ителде. Әлеге этапта укучыларның аш-су әзерләүгә, аны бизәүгә осталыкларын күрү белән бергә повар эшенә карата мәхәббәтләрен дә күрергә булды. Экспертлар буларак чакырылган поварлар Фирәүзә Башкирова, Гөлия Ибраһимова укучыларның эшчәнлекләрен, әзерләгән ризыкларын искиткеч дип бәяләде. Балаларның эшләүләрен бик ошаттык. Нык бишләгән эшләр балалар әзерләнгәннәр бөтенсендәге менә сыйфатлы эбләр белән эшлиләр бөтенсендәге. Беренчесе безнең булды бит инде эшләргә кирәк булды балага фруктовый салат. Аннан соң эшләделәр бургер, фруктовый коктейль. Һәм аннан соң эшләячәкләр әйбер инде канапе. Балалар бик тырышлар. Хәтта олы кешеләр дә менә шушындый әйберләрне белмиләрдер дип уйлыйм. Чөнки хәзерге балалар бит башлы бит бирәк тә интернетлардан бит карап эшләр бит күп вакытта инде. Горурланам бишле. Повар эше компетенциясында җиңүчеләр дип Лисхоз орта мәктәбеннән Сабина Искәндәрова, Оникс мәгариф үзәгеннән Алишер Фәтхрахманов табылдылар. Яшь оста 2026 чемпионатының муниципаль этабында җиңүчеләргә дипломнар, бүләкләр тапшырылды һәм аларны алга таба региональ этапта чыгыш ясау көтә.
Гыйнвар айында барлык татар халкы Ходи Токташ белән яши. 1901 елның 1 гыйнварында дөньяга килгән татар совет әдәбияты классигы Ходи Токташның тууына быел 125 ел. Гыйнвар айында Әбрар Кәримуллин исемендәге район үзәк китапханәсе дә аның белән бәйле әдәби кичәләр, викториналар оештыра. Шуларның берсе 23 гыйнвар көнне үткәрелде. Токташ шигърияте һәм тормыш юлына багышланган сораулардан торган билгеле-билгесез Токташ исем астында үтүче әдәби квизда теләге булган һәркем катнаша алды. Әлеге чара үзенең үзенчәлекле форматта үтүе белән дә аерылып торды. Китапханәчеләр һәм катнашучылар Токташ яшәгән чордагыча киенеп килгән иделәр. Китапханәчеләр Ходи Токташның тормышын, иҗатын бик нык өйрәнгән. Чара китап укучыларның да белемен тикшерү, шагыйрь турында яңадан-яңа, алар белән бетермәгән кызыклы мәгълүматларны ачыклау максатыннан үткәрелде. Гомумән, китапханәдә ел башыннан бик күп чаралар планлаштырыла. 2026 елны без өр-яңа проект белән башлап җибәрдек. Ул безнең әдәби мирас дип атала. Һәм безнең максатыбыз бер ай дәвамында үзебезнең әдәбиятыбызга бай мирас калдырган язучылар, шагыйрьләрнең иҗатын өйрәнү, аларның тормыш юлын өйрәнү. Мәсәлән, без гыйнвар аенда 26 елда 125 ел тулган Ходи Токташның багышладык. Ходи Токташ безнең өчен билгеле һәм билгесез ул. Без аны бик яратабыз. Безнең гомумән китап укучыларыбыз аның иҗатын шул кадәр яраталар, кабат-кабат сорап укыйлар. Нинди кызыклы яклары калган аның тормыш юлында. Иҗатында без белмәгән нинди яңа әсәрләре бар. Гомумән без нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Һәм әдәби мирас буларак киләсе буыннарга без Токташның кайсы ягын тапшырырга тиеш, үрнәк алырга тиеш дигән сорауга җавап итеп, без менә шушы Токташның иҗатын өйрәндек. Үткән пәнҗешәмбе көнне безнең китапханәбездә Токташ иҗаты, тормыш юлы буенча лекция узды. Әлбәттә, Казаннан галимнәр чакыру әле мөмкинлеге булмады. Аны инде мин үзем бик нык әзерләнеп, бик дулкынланып үзем уздырдым. Безнең китап укучыларыбыз бик күп килгәннәр иде. Алар бик игътибар белән тыңладылар, үзләре дә сораулар бирделәр, үзләре дә белгән шигырьләрен укыдылар аның. Токташ иҗаты буенча без 3 көн дәвамында дәфтәрләргә яздык, үзебезгә иң ошаган әсәрләрне ВКонтакте битләренә куеп бардык. Балалар бакчаларында без аның Тауфиклы Песи әсәрен өйрәндек. Ә инде зуррак балалар белән аның Ак чәчәкләр шигырен өйрәнеп, алар буенча рәсемнәр ясадык. Гомумән, менә район күләмендә бөтен яшьләр өчен Токташ иҗатын өйрәнү барды. Ходи Токташ белән татар шигъриятенең өр-яңа чоры башлана. Ул башкаларда шигърияткә карата мәхәббәт уята. Безнең райондашларыбыз да аның иҗатына гашыйк. Әдәби квизда да катнашучыларның Токташ һәм иҗаты турында бик күп мәгълүмат белүләре ачыкланды. Бу чараны оештыручыларга ихлас күңелемнән рәхмәт әйтәм. Бу чара миңа бик нык охшады. Бала вакытта ук Ходи Токташның бик күп шигырьләрен яттан өйрәндек. Мәктәп елларында Макамай, Алсу, бөтенесендә яттан өйрәнеп, без аларны хәзергечә күңелдә саклыйбыз. Һәм шушы яшьтә булуга карамастан, мин һәрбер кичәгә оешкан кичәләргә килергә тырышам. Киләм. Мин булардан энергия алып кайтып китәм. Һәм бу инде бөтенләй йөри алмагач, олайгач, бу хатирәләр һәр вакыт күз алдында торачак. Оештыручыларга мин бик зур рәхмәт әйтәм. Ой, бүгенге чара миңа бик ошады. Иң беренче мондагы менә мохит чыннан да Токташ чорына алып кайтты безне. Киенү стиле дә, сөйләшү, аның заманын сүрәтләү, менә булар барысы да шул мохитка алып кайтты безне. 5 команда шикләнгән вакыт эчендә берничә раундтан торган сорауларга җавап бирде. Сораулар әлбәттә шагыйрьнең тормыш юлына һәм иҗатына бәйле булды. Квиз катнашучылары үзләренең белемнәрен тикшереп кенә калмыйча, яңа кызыклы мәгълүматлар да тупладылар. Чара ахырында җиңүчеләрне ачыкладылар. Барлык катнашучыларга да рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Ә чараның иң күңелле өлеше Токташның яраткан француз кабартмалары белән чәй ичү булды. Атнабыз шушындый яңалыклар белән узып бара. Киләсе көннәребезне дә матур вакыйгалар белән каршы алыйк. Иң мөһиме, ил көннәребезгә тынычлык килсен. Исән-сау булыгыз.